Нинди генә җырны алма, ул барыннан да элек кеше күңелендә тормышка мәхәббәт уята, кешедә яшисе килү теләген көчәйтә. Шулай булгач, кеше җыр тыңлаганда кайгы хәсрәтне дә менә ничектер татлырак итеп кичерә. Еласа, күз яше дә аның ул хәтле эше булмый, һәм барыбер җиңеләеп кала. Тормыш шулай бит ул. Кайчак тыныч кына кан җиреннән бусагалар өстенә барып менгәндәй, бәргәләнеп суккаланып кайдыр ашыга башлый. Һәм күпмедер аракы торып чапканнан соң, яңадан иске юлына төшеп, элеккечә тыныч алмак кына агарга тотына. Тормышының белән кызыклы да. Белмим бүтән эштә ничектер, әмма музыкада аз гына өметләндерү дә гаять әһәмиятле. Чөнки музыкага өйрәнү өчен үз-үзеңә ышану һава шикелле кирәк ул. Юллар озын, юллардан да бигрәк уйлар озын. Юлларның барып җиткәч туктый торган җире була. Уйларның җитеп туктар җире юк. Бигрәк тә үз эчендә генә йөргән уйларның очына чыгу кыен. Берсе бетми, икенчесе ялганып китә. Яшьлек дигән нәрсәне беләсез инде. Барысына да түзә, барысын да күтәрә ул, җитмәгәнен хыялы белән тутырга ярата. Кеше гомере чикле һәм ул кояш баюга таба. Бары шул якка таба гына бара. Табигатьнең бу законын үзгәртеп булмый. Аны бары тик кичереп, аның турында уйланып кына була. Шулай да серле, сихри бер дөньяның, әдәбиятның шундый хасияте бар. Анда үткәнгә юллар бар. Кабат-кабат кайтып карарга мөмкинлек бар. Үлемсезлек бар. Шин шагыйрьләр гомерен арифметик саннар белән бәяләнә алмый. Дахирларның гомере халык хәтере белән исәпләнә. Әмирхан Еники